Июльдән башлап трак коммуналь хезмәтләр өчен түләүләргә үзгәрешләр кертелә. Республиканың Төзелеш министрлыгында коммуналь түләүләрдә инвестиция өстәмәләре дигән яңа графа барлыкка килү турындагы мәгълүматны кире кактылар. Июль ае өчен республика халкы гадәти хезмәтләр җыелмасы өчен квитанцияләр ала. Дөрес, саннар планлы индексация сәбәпле үзгәрә. Күпмегә һәм ни өчен? Татарстан башкаласында яшәүчеләр су өчен инвестиция кертә башлады. Дөресрәге, суга яңа тариф буенча күбрәк түлиләр. Акча шәһәр коммуналь челтәрләрен ремонтлау инвестицион программасына аттыла. Август айында Казанда яшәүчеләргә яңа 5% инвестиция графасы дип аталган түләүләр килергә тиеш иде. Аның барлыкка килү турында элегрәк масса күләм мәгълүмат чараларында яздылар. Республика Төзелеш министрлыгы бу мәгълүматны кире какты. Июль айында гадәти хезмәтләр җыелмасы өчен квитанцияләр килә. Дөрес саннар планлы индексация сәбәпле үзгәрә. Уровень платы за воду и водоотведение. Казанда яшәүчеләргә су һәм ташландык суларны агызу өчен түләү 1 июльдән инвестицион истәмәне исәпкә алып шактый арта. Шулай да моның өчен аерым графа каралмаган. Торба үткәргечләрне масштаблы ремонтларга җыйналар. Алар начар хәлдә. Шуның өчен башкала халкы суга Татарстанның башка урыннарына караганда күбрәк түли. Индексацияләүнең иң югары чиге 13%. Неудовлетворительном состоянии 2010 елдан бирле су челтәрләренең тозуы сәбәпле 14 мең авария булган. Елдан-ел җимерекләр арта. Трак коммуналь хезмәтләргә тарифлар 1 июльдән артты. Су, канализация, җылык тарифларын һәр муниципаль берәмлек үзе көйли. Газ, электр энергиясе, көнкүреш калдыкларына тарифлар бөтен республика өчен бердәм. Несмотря на то, что 6,2 у нас средний, мы все прекрасно понимаем, выше, чем в других округах. Түләүләрнең уртача 6,2% артуына карамастан, без Идел буе округында уртача күрсәткечтә торабыз. Бу моңа кадәр бездә тарифларның түбән булуына бәйле. Аз керемле кешеләргә социаль ярдәм чаралары гамәлдә кала. Коммуналь хезмәтләр бәясендәге үзгәрешләрне тарифлар буенча дәүләт комитеты сайтында белергә мөмкин. Яңа тариф түләүләре август квитанцияләренә кертелә. Фанис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.